Экраннар янына якынрак Карабаш авылында яшәүче, матур, истәлекле гомер бәйрәмнәрен билгеләүче Миләүшә һәм Фәйләс Сиддиковлар гаиләсен чакырабыз. Илеш районы Карабаш авылында яшәүче әтиебез, дәүәтиебез, туганыбыз, җизнәбез Сиддиков Фәйләс Риф улы шушы көннәрдә күркәм юбилеен 65 яшен билгели. Ул 1955 елның 25 декабрында Төбәк авылында Риф белән Фаягөл гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Балалык еллары яшеллеккә һәм чәчкәгә күмелгән туган авылында үтә. 1968 елда Карабаш авылына йорт салып күченәләр. Һәм шуннан бирле ул туган җиренә тугрылыклы булып, әлеге көндә дә шунда яши. Карабаш урта мәктәбен уңышлы тәмамлаганнан соң, югары Яркәйдәге 86-нчы һөнәри училищеда укып, механизатор таныклыгы ала. 2 ел армия хезмәтендә булып, ил алдындагы бурычын намус белән үти. Яшь вакытта биергә ярата. Авылда концертларда катнаша. Ул бәхетен кайдандыр читтән юлап йөрми. Үз колхозында лаеклы ялга чыкканчы механизатор булып, киң колхоз басуларын иңләп, буйлап, корыч атларны йөгәнләп җилдерә. Аның тырыш хезмәте мактау грамоталары белән бахалана. 1980 елны авыл кызы Миләүшәгә өйләнеп, яңа тормыш юлына аяк басалар. Әйткәндәй, 1 гыйнварда аның да туган көне. Әниебез, туганыбыз Миләүшәне гел мактап кына телгә алырлык. Ул да 10-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң 40 ел гомерен колхоз фермасында савымчы булып эшләп, күп мактауларга 1978 елда социалистик ярыш җиңүчесе, 1979 елда 10-нчы 5 еллык ударнигы, хезмәттәге уңышлары һәм фидакар хезмәте өчен Башкортстан Республикасының медальләренә лаек булган кеше. Миләүшә уңган туганыбыз буларак, без аның белән шиксез горурланабыз. Ишеге һәр кемгә һәр вакыт ачык, үзе дә ачык йөзле. Барып керсәң, киң күңеле белән каршы алыр, ашын, чәен шунда ук әзерләр, өстәлендә үзе пешергән ризыклары, чәкчәге, бәлеше, пирогы һәм башкалары табын муллыгы, табын күрке булып тора. Бер кем белән дә сүзгә килешми, киресенчә, барлык күрше тирәләре белән аралашып, кирәк чакта ярдәмләшеп яши. Чәчкә исемен йөрткәнгәме, ул гөлләр үстергә ярата. Йортында санап бетергесез гөлләре чәчкәгә күмелеп утырса, җәен бакчасындагы чәчкәләргә карап сокланмый мөмкин түгел. Бидрәләп, урман җиләкләре җыеп компотлар, кайнатмалар, салатлар баздан урын ала. Алар чын авыл кешеләре. Бакчада яшелчәләр мул уңыш бирсә, абзар курада күпме кош-корт, сарык һәм боздаулар, икешәр сыер асрап, мул тормышта гомер итәләр. 3 балага гомер биреп, безне, кызлары Светлана, улары Ленар һәм Илнурны тәрбияләп үстерделәр. Бәхетленең бәйрәме бергә диләр. Аларның бергә яшәүләренә дә яңа ел бәйрәмендә 40 ел тула. Шуңа күрә без барыбыз бергә аларның туган көннәре, якут туйлары белән котлап, йортыгызга иминлек, бәхетле, озын, парлы гомер, бала кайгысы күрмичә, аларның игелеген күреп, шатлыкларына куанып, безгә, туганнарга да тере һәм кирәк булып, ширләмичә, озын-узак яшәүгезне телибез. Киләсе яңа ел сезгә тик шатлыклар гына алып килсен. Яшәгез әле парлашып, кирәк һәм терәк булып,
Олда да яшәү дәртегез ташып торсын, ургалап. 40 ел инде сез бергә, алда килсен матур картлыгы. Аралашып яшик, һәр чак бергә, шунда гына яшәү шатлыгы. 70-дә, 80-дә, күрик әле дөнья кулай. Тазалыклар бирсен Ходай, йөреп торыйк әле шулай. Иң изге теләкләр белән туганнары Рәмзия гаиләсе, Сөембикә гаиләсе, Фәвадиз гаиләсе, Рузил гаиләсе һәм Фирдәт, шулай ук балалары Илнур, Ленар, Светлана гаиләләре һәм оныклар кайнар котлыйбыз. Хөрмәтле Миләүшә һәм Фәйләс Сиддиковлар, бүген Ходай Тәгалә сезгә 3ләтә, 4ләтә матур бәйрәмнәр бүләк итә. Киләчәк көннәрегездә бүгенгедәй мул тормышта, ныклы тазалыкта, балалар, оныклар куанычында, туганнар кадер хөрмәтендә үтсен. Сезне тик бәхетле, шатлыклы мизгелләрдән торган якты иртәләр, тыныч төннәр көтеп торсын. Аккан сулар кебек, әлегенә идең яшьлектә. Моңсуланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеяң белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Мәхәббәтнең татлы җимешләре бүген сиңа терәп тормышта. Янәшәңдә дуслар, туганнарың, сакланырлык синең язмышка. Юбилеяң белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Гүзәл чорың бәхет агачыңның, җимешләрен татыр вакыт ул. Яшә җирдә изгелекләр